Берничә көннән Гайса янә Капернаум шәһәренә әйләнеп кайтты. Аның өйдә икәнлеге мәгълүм булгач, шул кадәр күп халык җыелды ки, хәтта ишек төбендә дә урын калмады. Гайса исә халыкка Аллаһы сүзен җиткерде. Шул вакыт 4 кеше аның янына паралич суккан бер авыруны күтәреп алып килде. Әмма халык арасыннан үтә алмаганга, алар Гайса басып торган турыда түбәне тишеп, паралич суккан кешене ятагы белән бергә шул тишек аша төшерделәр. Гайса, аларның ышануларын күреп, паралич суккан кешегә: "Угылым, синең гөнаһларың кичерелде", диде. Анда берничә канун белгече утыра иде. Алар эчтән генә: "Нәрсә сөйли ул? Бу бит көфер сүз. Гөнаһларны Аллаһыдан башка кем кичерә алсын", дип уйладылар. Гайса шундук аларның уйларын белеп алып: "Ни өчен сезнең күңелегездә шундый уйлар?" диде. Нәрсә җиңелрәк? Паралич суккан кешегә гөнаһларың кичерелде дип әйтүме, әллә тор, ятагыңны алып кайтып кит дип әйтүме? Адәм углының җир йөзендә гөнаһларны кичерергә кыдрәте барлыгын белеп торыгыз. Шул чак Гайса паралич суккан кешегә мөрәҗәгать итеп: "Сиңа әйтәм, тор да ятагыңны алып өеңә кайт", диде. Теге шундук торды һәм ятагын алып барысының күз алдында чыгып китте. Моңа бөтенесе таң калдылар һәм Аллаһны данлап: "Мондый хәлне әле күргәнебез юк иде", диделәр. Гайса янә Галиләя күле буена чыкты. Бөтен халык тагын аның янына җыелды һәм ул аларга гыйлем бирде. Салым җыя торган урында утыручы Халфай углы Леви яныннан үтеп барышлый, ул аңа: "Миңа яр", диде. Леви торып аның артыннан китте. Леви өендә Гайса стәл янына килеп утырды. Гайса һәм аның шәкертләре белән бергә күп кенә салым җыючылар, башка гөнаһлы бәндәләр дә бар иде. Алар Гайса артыннан күпләп ияреп йөри иделәр. Канун белгечләре һәм фарисейлар Гайсаның шундый кешеләр белән ашап утыруын күреп, аның шәкертләренә: "Ничек ул салым җыючылар һәм гөнаһлылар белән бергә ашап утыра", диделәр. Гайса моны ишетеп аларга: "Табиб сәламәт кешеләргә түгел, авыруларга кирәк. Мин тәкъва адәмнәрне түгел, гөнаһлыларны чакырырга килдем", дип әйтте. Бер көнне чумдыручы Яхьяның шәкертләре һәм фарисейлар ураза тотканда, Гайса янына ниндидер кешеләр килеп: "Ни өчен Яхьяның һәм фарисейларның шәкертләре ураза тота, синекеләр тотмый", дип сорадылар. Гайса аларга: "Кияү яннарында булганда, туйдагы кунаклар ураза тотар микән? Яннарында кияү бар чакта ураза тотмыйлар", диде. Әмма килер бер көн, кияүне алар яныннан алып китәрләр, әнә шул чакта алар ураза тотарлар. Иске киемгә яңа тукымадан ямаулык салмыйлар. Югыйсә, яңа ямаулык утырып, иске тукыманы тарттырыр һәм тишек тагында зураяр. Шулай ук яңа шәрәпне дә иске турсыкка салмыйлар. Югыйсә, шәрәп турсыкны тишәр һәм шәрәп тә, турсык та әрәм булыр. Яңа шәрәпне яңа турсыкка салалар.
Шимбә көннәренең берсендә Гайса иген кыры буйлап барганда, шәкертләре баша гыза башлады. Фарисейлар аңа: «Кара, ни өчен алар шимбә көнне эшләргә ярамаганны эшлиләр?» диде. Давыт белән юлдашлары ач калып, мохтаҗлык кичергән чакта, Давытның нәрсәләр эшләве турында бер дә укыганыгыз булмадымыни дип җавап кайтарды аларга Гайса. Алуг рухани булып абъятар торган заманда ул изге йортка кереп, Аллаһыга багышланган һәм руханилардан башка һич кемгә ашарга рөхсәт ителмәгән икмәкләрне ашаган һәм юлдашларына да биргән. Аннары кеше шимбә көн өчен түгел, бәлки шимбә көн кеше өчен яратылган. Шуңа күрә Адәм углы шимбә көннең дә хуҗасыдыр дип өстәде.